Selam dostlar, biz bugün kumkvat aşıp karayız. Kumkvatның туган ягы Кытай. Ул ноябрьдән июнь ayına kadar ise. Hem Кытай tilinен alganda kumkvat алтын эфлисун дигәнне аңлата. Kumkvatта бик күп витамин бар һәм ул бик файдалы. Ул Төркиядә дә яхшы үсә. Сезгә күрсәтә өчен без дә kumkvat агачын таптык. Менә kumkvat агачы ничек уракта үсә. Хәзер әйдәгез ашап карыйк. Аны кабыгы белән ашап була. Әзрәк әше, әзрәк тәмле. Әше, кабыгы тәмле. Ашап кара. Тәмле. Больше. Только былай гына. Былай. Не, давай котырак. Тишейсен. Хоть бір капля гына. Анын соғын шығарсам, тағы да тәмлерек була. Чөнки әшесе бетә. Давай соғын шығар. Ой, işte. Bular şundan da təmlirək ikən. Evet. Ondan varengi de yaşlılar. Skiptilerlerde. Apelsinden azrakına işi. Lakin dışı mandarin şekilli təmli. Daha нәрсәләр ашап карыйк сезнең өчен. Комментарийларга языгыз. Әйе. Киләсе очрашуларга кадәр. Әйе. Пока-пока.